Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ярышчылыда яңа полилингваль мәктәп төзелеше тулы куәтенә бара, укучыларның заявкаларын кабул итү кайчан башланачак? Балаларны нәрсә белән ашаталар? Мәгариф идарәсе белгечләре түләүсез мәктәп туклануын күрсәттеләр һәм оештыру проблемалары турында сөйләделәр. Тирә-юньне чистартуның тискәре яклары да килеп чыгарга мөмкин. Олимпийский янындагы чаңгы трассасы калын кар астында калды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 85 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусын тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Бу мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 29 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15875 очрагы теркәлде. Аларның 12331 терелгән, 97се узган тәүлектә. Келесі уку елында Чаллыда беренче сыйныф укучылары саны 300-гә күбрәк булачак. Бу хакта мәгариф идарәсе җитәкчесе Рөстәм Хуҗин хәбәр итте. Хәзер Чаллы мәктәпләрендә 65 меңнән артык бала белем ала, 8500-гә якыны беренче сыйныф укучылары. Булачак укучыларның әтиәннәреннән гаризалар 1 апрельдән кабул ителә башлаячак. Бу эштә үзгәрешләр дә булды. Исегезгә төшерәбез, әгәр элек кабул итү турындагы боерык 7 көн эчендә чыгарылса, 2021 елдан башлап гаризалар кабул итү тамамланганнан соң ул 3 көн эчендә барлыкка киләчәк. Рөстәм Хуҗин шулай ук адымнар полилингваль комплексы төзелеше барышы турында да хәбәр итте. Тулырак алдагы материалда. Чулман проспектында булачак полилингваль комплекс 1224 укучыга исәпләнгән. Хәзерге вакытта белем бирү учреждениесенең балаларны кабул итү тәртибен билгеләячәк һәм белем бирү процессын җайга салачак уставы әзерләнә. Барлык документлар пакеты әзер булгач, балаларны кабул итү кагыйдәләре ачыклана. Мәктәп директоры конкурста сайлап алу нәтиҗәләре буенча билгеленәчәк. Когда у нас весь вот этот комплекс будет подготовлен в обязательном порядке, мы, наверное, встретимся, информацию более подробно, четко, конкретно доведем. Строительство идет очень активно. На сегодняшний день уже ряд корпусов подняли, то есть, грубо говоря, идут общестроительные работы. Полилингваль комплекслар проекты республикада 2019 елдан бері яңарыш фонды ярдәмендә тормышка ашырыла. Республикада шундый 6 учреждение төзеләчәк. Аларда дәресләр 3 телдә, рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. Это, наверное, иностранные языки, как я понимаю. Они вообще развивают человека во все стороны. Не обязательно он будет там филолог или еще кто-то. Ну, для мозгов это очень интересно. Знание языков это полезно и нужно в наше время. Внучку обязательно бы отдала. У меня 3 внучки я бы отдала, конечно. Чулман проспектындагы эшләр узган елның октябрында старт алды. Хәзер мәктәп бинасы 23%-ка әзер. Әлеге вакытта аның 2 каты төзелгән. Хәзер төзүчеләр 3нче катта эшли. 2021 елның 1 сентябрында яңа мәктәп 1нче укучыларны кабул итәчәк дип вәгъдә итәләр. Лилия Гатина, Константин Величко, Айдар Мусин, яңалыклар. Кече сыйныф укучылары өчен мәктәптә түләүсез туклануны уку елы башыннан ук керткәннәр, әмма Чаллы халкы әлегәчә туклануны оештыру турында сораулары бирүен дәвам итә. Мәгариф идарәсе белгечләре шәһәрнең бер мәктәбе мисалында укучылардан ничек һәм нәрсә белән тукланулары турында сөйләделәр һәм күрсәттеләр. Шулай ук ата-аналарны борчыган сорауларга да җавап бирделәр. Ни өчен мәктәп ашларына бәяләр артты? Бу сорау Чаллытыбының кайнар элемтәсенә бер тапкыр гына килмәде. Мәгариф идарәсендә инфляция кысаларында туклану бәясе ел саен 1 гыйнварда арта дип аңлаттылар. Бу ел бәяләр 4%-ка кыйммәтләнде. Ата-аналар өчен иң борчыган проблемаларның берсе беренче чиратта укучылар өчен салкын ризык бирелү. Бу мәсьәлә инде хәл ителде дип ышандырдылар мәгариф идарәсендә. Много бывает вопросов по холодным блюдам, поэтому совместно школьное питание купили парокомплект томаты уже 2 года, чтобы могли подавать и сохранять температуру. Во всех школах у нас есть парокомплект томаты, во всех образовательных учреждениях. Мәктәп туклануын оештыручыларның да үз проблемалары бар. Нигездә бу кадрларга кагыла. Шәһәр мәктәпләрендә 381 азык-төлек блогы хезмәткәрләре эшли. Һәм аларның күбесе пенсиядә. Хезмәт хакы аз булу сәбәпле яңа хезмәткәрләрне җәлеп итү кыен. Тагын бер актуаль проблема мәктәп ашханәләрен җиһазлау. Күп кенә учреждениелар еллар буе ремонт күрмәгән. Оборудование устаревает, само состояние школьных и мебель устаревает. Проблема это есть. Но эту проблему потихонечку пытаемся решать.
Вот, где-то примерно в 20 школах у нас наряду с проведением капитального ремонта, общего капитального ремонта образовательных учреждений проведены и в школьных столовых. 2021 елда шәһәрнең 11 мәктәбендә ремонт планлаштырылган. Шолда 30 меңнән артык башлангыч сыйныф укучысы бушлай кайнар аш белән тәэмин ителгән. Аларның 38% 2 кат туклана. Аерым алганда 23 мәктәптә 377 башлангыч сыйныф укучысы һәм аларның 53% икенче кайнар төшке аш өчен түли. Кроме этого, бесплатное питание в нашей школе получают многодетные, где 4 и более несовершеннолетних детей. У нас таких детей 27 человек по школе. Дети-инвалиды, если они обучаются в 1-4 классах, получают второе бесплатное питание горячее. Таких детей в начальных классах у нас 3 человека. Если они обучаются в 5-10 классах, то они получают двухразовое бесплатное горячее питание. Әгәр ата-аналарда мәктәп туклануына кагылышлы сораулар туа икән, алар һәр вакыт мәгариф учреждениесенә мөрәҗәгать итә алалар. Алар өчен килештерү буенча экскурсия үткәреләчәк, барлык сорауларга җаваплар биреләчәк һәм ризыкларны дегустацияләнү оештырылачак. Әгәр балада аллергия булса, яки нинди дә булса ризыкны куллану ярамаса, мәктәптә табиптан тиешле белешмә алып килергә кирәк. Бу очракта укучыга башка төр ризыклар биреләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Тирә-юнны чистартуның тискәре яклары да килеп чыгарга мөмкин. Олимпийский янәшәсендәге чаңгы трассасы коммуналь хезмәтләр эшеннән соң калын кар катламы астында калды. Шауларга актив ял итү өчен урын кайчан барлыкка киләчәк, тулырак алдагы сюжетта. Наил Нури Ахметов актив яшәү рәвеше алып баручыларның берсе. Аңа 76 яшь, олы яшьтә булуына карамастан, ул көн саен Олимпийский янына чаңгы шуарга чыга. Бүген ул урамга чыгып коммуналь хезмәткәрләр ясаган кыенлыклар белән очрашкан. Кар чистартудан соң чаңгы трассасы кар астында калган. Завалили снегом со стороны Автозаводского проспекта. Тут есть пешеходная дорожка. Видимо, ее почистили и лыжню нашу засыпали. Ну, конечно, новую лыжню мы организовали, но эта лыжня уже по снегу глубокому очень тяжело ходить, как канава получается. Шауларның күбесе ишек аларындагы кар өемнәре аркасында интегәм. Чаңгычылар исә киресенчә үз территориясендә карны чистартудан каршы. Нигездә Олимпийский янындагы чаңгы трассасында пенсионерлар шуа, сирәк кенә биргә укучылар да йөри. А что тут делать? Из-за лыжни-то не оставят снега здесь. Вот так. Вот тут и там, туда дальше церковь тоже. Ну, завалились этот, как сказать, лыжню. Ну, ничего страшного, потерпим. Ну, кто знает, им тоже надо подход, видите. Я не могу ценить. Обойдем, проедем как-нибудь. То есть это вынужденная мера и приходится терпеть? Ну да, терпеть уж. Это тогда надо специально проводить дорогу, чтобы это, ну тогда круг уменьшится. Чаңгы шоу өчен махсус майданчыклар кайчан булдырылачак дигән сорау белән без мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгына мөрәҗәгать иттек. Быелгы кышкы сезонда яңа майданнар булдыру планлаштырылмый дип җавап бирделәр безгә. Шолда бердән-бер рәсми чаңгы трассасы хәзерге вакытта Яр буе паркында урнашкан. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол», торговый центр Королев, 2-й этаж. Телефон 20 04 11. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.